Сатушы кибет киштәс артында урамга карап нидер уйланып тора иде. Бер кичкенә кызчык тыштан ветеринарга килеп терәлде дә, эзләгән әйберен тапкач, аның күзләре шатлык белән балкый башлады. Ул эшкә үтте дә, һәм Фиризәдән ясалган муенсаны күрсәтүне сорады. Бу минем апама, сез аны матур итеп төреп бирмәсме дип сорады кызчык. Кибетче балага шанмый гына карап куйды. Синең күп акчаң бар. Кыз кисәсеннән кулъяулыкка төрелгән вак акчаларын алып күрсәтте. Өмет тулы күзләрен төбәп, җитәрме дип сорады. Анда берничә тимер акча гына бар иде. Кыз горурлык хисе белән дәвам итте. Беләсезме? Мин ул апама бүләк ясамакчы булам. Әниебез үлеп киткәннән соң ул безне карый, кайгырта, үзе турында уйларга вакыты да калмый. Бүген аның туган көне. Ул бу уенсаларга бик шат булачак. Алар аның күз тисенә бик туры киләләр. Кибетче матур савыт алып килеп, муенсаны салды да тасма белән бәйләде. Тот диде ул кызга. Кайтканда сак бул. Кызчык шатлыгыннан сикерә-сикерә иенә йөгерде. Эш көн ахырына якынлашканда кибеткә яшь кыз килеп керде. Ул ир кешегә таныш тасмалы савытны алып килгән иде. Бу муенса монда сатып алынганмы? Ул күпме тора иде? Минем кибеттәге теләсә кайсы әйбернең бәясе минем белән сатып алучы арасында килешүгә бәйле. Сеңелемнең берничә генә тимер акчасы бар иде. Муенса чын Фиризәдән эшләнгән. Алар кыйммәт торалар бит. Безнең аны алырга мөмкинлек юк. Ир кеше тасмасы шишелгән савытны яңадан матур итеп төрде дә, кызга тапшырып, сеңлегез аның өчен иң югары бәя белән түләде. Теләсә кайсы зур кеше дә бирә алмаслык бәя иде. Ул үзендә булганның барысын да бирде. Бер көнне бер акыл иясе ялгыз гына уйланып утыра иде. Шәһәр түрәләреннән берәү килеп аңа сәлам бирде һәм төрле хәбәрләр сөйләде. Сүз уңаеннан, мин фәлән кешене очраткан идем. Ул сезне шундый мактады ки, бик хөрмәтләп телгә алды. Шуны сезгә җиткерәсем килгән иде диде. Бу сүзләрне ишеткәч, акыл иясе кайгыга төште, елап җибәрде. Әлеге түрә аптырашта калып сорады. Я Алла, мин сезне рәнҗеттемме әллә? Күңелегезгә ошамаган сүзне әйткән булсам, кичерә күрегез. Нигә булай кайгырасыз? Минем кайгымның сәбәпчесе син түгел, теге наданның сүзләридер. Мине шыр надан мактап сөйләгән икән. Димәк, мин аның күңеленә ятышы эш эшләгән буламын. Һәм инде үзем дә шул наданнар хисабыннан булам түгелмесең? Шуңа күрә кайгырмый хәлем юк дип җавап биргән акыл иясе. Һәр мактаган кешенең сүзенә ышанма. Һәр мактау сүзенә шатланма.